Маңарчы югалганнар да, утрауны саклап калырга бердән бер юл, киткәннәрне кире кайтару. Карап шортлады. Боралак, алар исән, Джон. Алар өйдә. Син аларны кире кайтарырга тиеш. Ничек? Мин моны эшлим. Син үләргә тиеш, Джон. Син төшәргә телисеңме? Әйе. Анда нәрсә табарга телисең? Утраудан юл. Киткән һәркем, алар барсы да кире кайтырга тиеш. Дусларыңны бергә җыйгач, Элайс Хокинг сезгә ничек кире кайтырга икәнен сөйләр. Ричард, мин үләчәкмен диде. Шуңа корбан турында сүз булды. Цезарь. Илана. Нәрсә булды? Берәр нәрсә таптыңмы? Юк, файдалы нәрсә юк. Букчаңа нәрсәне салдың? Теләсәң, үзең ал. Без бер кешене таптык. Нәрсә? Роксана көньяктагы җирне тикшерде, ә ул суда басып тора иде. Кәчтүмдә. Аны беркем дә танымадымы? Юк, ул кем булса да, безнеке түгел. Ул юкка чыккан кешеләр арасыннан булса, Юк, кайдан беләсең? чөнки ул очкычта булмады. Ул нәрсә ди? Бәлки үзең сорарсың. Исәнмесез? Исәнмесез? Минем исемем Цезарь. Ә сез? Минем исемем Джон Лок.